Ассаламуалейкум, мөхтәрәм җәмәгать. Сезнең белән яңадан очрашырга насыйп булды бит әле. Бүгенге сүзем нәрсә турында булачак? Авыл җирендә менә кирәкле булган бер җиһаз дип әйтергә кирәкме инде. Шуның турында сөйләмәкче булам. Ул да булса менә буралар турында. Элеккеге вакытларда бит инде йортта кирәкле булган нәрсәләр, мунча бурасы, сарай буралары, алар бөтенесе дә кул көче белән башкарыла торган эшләр иде. Бөтенесе дә түгәрәк агачтан. Әйтик инде урманнан кисеп алып кайттың агачны. Гадәттә инде мондый эшләргә әзерләнү көздән үк әзерләнәсең инде. Көздән үк киселә торган агачлар дип әйтергә кирәк. Һәм инде язга таба бу сиңа тиешле кирәкле булган бура, мәсәлән, сарай бурасын язга таба бурый башлыйбыз. Ул да булса апрель азакларына таба, апрель урталарыннан азакларына таба башкарыла торган нәрсә. Ни өчен? Шушы вакытта, чөнки кыш көне бура булмаячак. Агач бик каты була бит инде. Ул туңган була, туң була дип әйтергә кирәк инде. Иченә хәтле суык үткән, аның кабыгын да кайзылап булмый. Язга таба киткәч, көннәр җылына башлагач, агач йомшый башлый, кабыгы да тиз генә салына, кайзылап та була инде. Шулай итеп инде бурарга тотынабыз. Бурарга бурай башлаганча бит инде нәрсә кирәк? Билгеле озынлыкта инде агачларны кисәргә кирәк инде башта инде. Анда 5 метрлымы, 6 метрлымы үзеңнең бураңның размерына карап инде агачларны кисәсең. Һәм аралап куясың инде. Менә монысы астагы нергәгә булачак, менә монысы өстәге нергәгә булачак дип, менә монысы матчасына булачак дип агачларны билгеләп кую. Ул инде бүрәнә дигәч, бүрәнә дип күз алдына китерәбез инде. Бурый башлагач, бүрәнә нергәгә әйләнә. Нергә дигәч нәрсә аңларга кирәк? Ул инде бүрәнә түгел инде, бүрәнә булмый. Нергә дип саный башлыйбыз. Бер 3 нергә бурадык, 4 нергә бурадык дип сөйләшә торган иде инде.